Исәнмесез. Эфирдә яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Районыбыз үсмерләре җәйге чорда хезмәт тәмен татый. Строились, да, и прошли такой экскурс, именно погружение в работу с детьми. Профилактика дәвалауга карый арзанрак. Очень часто тоже приходят и детишки, и взрослые сейчас тоже вот в такое время приходят. Әлмәттә җәйге лагерь аша балаларны сәламәт яшәү рәвешенә якынайталар һәм спорт төрләре белән таныштыралар. Задействованы все инфраструктуры, ознакомление детей в возрасте от 8 до 13 лет с видами спорта, которые здесь представлены. Бүген Ямаши авылында зур бәйрәм. Капиталь ремонттан соң авыл мәдәният йорты үз ишекләрен ачты. Ул үзенең барлыкка килүе белән нефтчеләргә бурычлы. Алар ярдәмендә 2002 елның 4 июлендә аны ачу тантанасы уза. Нәкъ 22 елдан соң гаилә елында мәдәният йорты мәдәният илкүләм проекты ярдәмендә яңа сулыш ала. Аның өстенлекле юнәлешләренең берсе илнең кече шәһәрләрендә һәм бистәләрдә мәдәни тормышның сыйфатын күтәрү. Программа нигезендә биредә кыска гына вакыт эчендә тәрәзә һәм ишек конструкцияләрен, санузел һәм канализация, җылыту, су һәм электр белән тәэмин итү системаларын, шулай ук вентиляция системаларын алыштыру буенча ремонт һәм эчке эшләр башкарыла. Янгын сигнализациясе һәм видео күзәтү системасы урнаштырыла. Түбә алыштыру буенча ремонт эшләре башкарыла. Тантаналы ачылышта Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагуманов, Татарстан Республикасы мәдәният министры Ирада Әюпова, Әлмәт районы авыл җирлекләре башлыклары һәм районның иҗат коллективлары катнашты. Сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында районыбызда соңгы 5 елда медицина инфраструктурасын үстерү буенча зур эш башкарылды. 7 яңа сәламәтлек саклау объекты файдалануга тапшырылган һәм 10 сәламәтлек саклау объекты ремонтланган. Быел Нагорный, Солкынала һәм Иске Михайловка авылларында фельдшер-акушерлык пунктларына капиталь ремонт ясала. Шулай ук Ямаши авылында табиб амбулаториясе ремонтлана һәм Ерак Ивановка авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты төзелә. Анда якындагы 3 авылда Ерак Ивановка, Баграш-Никольская һәм Кече Баграш авылларында яшәүче 257 кешегә хезмәт күрсәтеләчәк. Бу диспансеризация, вакцинация һәм ЭКГ тикшерүләрне дә кертеп, әлеге ерак торак пунктларда яшәүчеләр өчен медицина хезмәтләреннән файдалану мөмкинлеген һәм сыйфатын яхшыртырга мөмкинлек бирәчәк. 2024 ел башыннан Татарстанда яшәүче 1898 гаилә ана капиталы ярдәмендә торак сатып алу яки төзү өчен займ акчалары алу турында карар кылган. Бала туу, уллыкка алуга бәйле рәвештә дәүләт ярдәменең өстәмә чараларын балага 3 яшь тулгач торак шартларын яхшыртуга тотарга мөмкин. Бу республикада иң популяр юнәлеш булып кала. Программаны гамәлгә ашыра башлаганнан бирле аны 300 меңнән артык татарстанлы сайлаган. 2024 елда ана капиталы күләме икенче балага 833,024 сум тәшкил итә. Яңалык кертелгәннән соң аны беренче балага 630,380 сум 78 тиен, икенче яки аннан соңгы балаларга 202,643 сум 96 тиен күләмендә дә алырга була. Ел сайын җәйге каникуллар чорында районыбызда үсмерләрне эшкә урнаштыралар. Быел да мәшгульлек үзәгенең июнь-август аендагы эшчәнлеге нәкъ бу юнәлешкә өстенлек бирә. Бер яктан бу үсеп килүче буын арасында хукук бузулар профилактикасы, икенче яктан хезмәт базары белән якынрак танышу мөмкинлеге, ди белгечләр. Илебез кануннары буенча 14 яшьтән башлап теләге булган бала хезмәт куя ала. Яшенә карап, ничә сәгатьтән эш вакыты артмаска тиеш икәне дә билгеләнә. Уртача көненә 3-6 сәгать тәшкил итә. За прошедшие 2 месяца, благодаря поддержке администрации города и Министерства труда и социальной защиты, Узган 2 айда шәһәр администрациясе хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы ярдәме белән 400-дән артык баланы эшкә урнаштырдык. Августта тагын 200 баланы эшкә урнаштырырга планлаштырабыз. Районда хезмәт министрлыгы һәм шәһәр администрациясе эш бирүчеләребез ярдәме белән уртача хезмәт хакы 12-15 мең сум тәшкил итә. администрации города и также наших работодателей составляет в районе 12-15 тысяч на руки. Әлмәт районында үсмерләр күпчелек нефть тармагына һәм шәһәр администрациясенә караучы оешмаларда хезмәт куя. Соңгылары арасында мәктәпләр, үсмерләр клублары, спорт объектлары һәм территорияләрне төзекләндерү белән шөгыльләнүче шәһәр автомобиль юллары идарәсе. В связи с таким кадровым дефицитом
Мы очень рады вообще, благодарим за возможность именно трудоустроить подростков на летний период. Кадрлар кытлыгы сәбәпле без бик шат. Гомумән яшүсмерләрне җәйге чорга эшкә урнаштыру мөмкинлеге өчен рәхмәт белдерәбез. Җәйге чор төп хезмәткәрләр дә юлга киткән чорда билгеле бер дефицит сизелә әлбәттә. 3 июньнән безнең яшүсмерләр эшкә керештеләр. Бездә 2 ай эчендә 10 яшүсмер эшкә урнашты. Балалар белән эшкә шумды. Строились, да, и прошли такой экскурс, именно погружение в работу с детьми. Әлмәтнең барлык яшьләр учреждениеләрендә үсмерләр рәсем төшерү, гипс декоры буенча остаханәләр оештыра алган. Бу атнада креатив процесслар фабрикасында узышы интенсив 7-13 яшьлек балалар лагерендә дә җәйге чорда акча эшләргә, тәҗрибә тупларга омтылган яшь әлмәтлеләр мастер-класслар уздыра. У нас нету, чтобы подростки убирались, да, это не основной, скажем так, момент, рабочий момент. Бездә җыештыру яшүсмерләрнең төп эш вакыты түгел. Безнең өчен эшне рәхәтләнеп эшләү мөһим иде. Шул рәвешле без яшүсмерләребезнең сәләтләрен ачарга тырыштык. Нәкъ менә аларның мәнфәгатьләре буенча сайладык һәм аларның кайберләре ачылды, активлашты. Интересом. И некоторые из них у нас прям очень раскрылись, да, стали более активными. Сөләйманова урамында урнашкан китапханәдә 2 кеше 20 номерлы мәктәптә 9 үсмер үз тырышлыгы белән шәхси акча туплый. Хочу помочь как-то родителям и начать сама за себя платить. Әти-әниемә ярдәм итәргә һәм үзем акча эшли башларга, үзем өчен түләргә, үземә әйберләр сатып алырга телим. И погулять с подружками, с друзьями. Я уже работаю 3-й год, я зарабатываю себе на машину. Мин инде 3-нче ел эшлим. Мин киләчәктә үземә машинага һәм белем алуга акча эшлим. Мин 6 белем алырга телим. Биредә мин июльдән эшлим. Монда без плинтусларны, батареяларны, тәрәзә төпләрен сөртәбез. Чәчәкләргә су сибәбез. Шулай ук катлаулы эш, җиңел түгел. Без тырышабыз әлбәттә. Мы стараемся, конечно же. Җәйге чорда йогышлы тире авырулары арта. Алар бигрәк тә кечкенә балалар арасында күпләп тарала. Сукба этләр, хуҗасыз мәчеләр белән уйнау йогышлы тире авыруы сәбәпчесе була да инде. Янәшәдәгеләр сәламәтлегенә яунаучы куркыныч чыганактан тире авырулары табиблары ничек сакланырга чакыра. Җәй уртасында тагын нинди йогышлы авыруларны юктыру куркынычы бар. Белгечләргә сүз бирик. Чисталык һәм пакьлекнең санитария гигиена таләпләрен төгәл үтәүнең сәламәтлек өчен нинди зур әһәмияткә ия икәнен һәркайсыбыз яхшы белә. Бигрәк тә йогышлы тире авыруларына каршы көрәштә әлеге ал шартларның төп гарант булуын табиблар һәрдаим искәртә. Одни из распространенных тоже есть таких патологий среди детей. Это вирусные бородавки. Очень часто тоже приходят и детишки, и взрослые сейчас тоже вот такое время приходят. И контагиозные моллюски. Это все вирусные заболевания. Вирус тоже заразное. Вирус должен проникнуть через травмочку. Входные ворота, то есть, должны быть. Ну, естественно, потом на месте внедрения возбудителя появляются высыпания определенные, как узелочки, бугорочки. Вот, они обычно не беспокоят, не болят, не чешутся, просто эстетический дискомфорт вызывают у пациентов. Табиб сүзләренчә, хәзер бик еш кына стриптодермия, билбаулы герпес, микроаспория белән кабул итүгә киләләр. Кисүче лишай, гөмбә авырулары да иң еш очраучылардан санала икән. Обязательно все травмы, место повреждения кожи обрабатывать дезсредствами 2-3 раза в день до заживления. Соблюдение личной гигиены. Авырулардан саклану, ягъни профилактика чаралары, элементар санитария гигиена таләпләрен төгәл үтәү һәм балалардан да шуны таләп итүдән гыйбарәт. Тәндә үзгәреш булган чакта баланы ашыгыч рәвештә тире венерология авырулары кабинетына тикшерүгә илтәргә кирәк. Җәйне күңелле итеп уздыру, яңа көч туплау, сәламәтлекне ныгыту һәм яңа дуслар табу өчен җәйге лагерь шәп мөмкинлек. Быелдан Татнефть компаниясының спорт комплексында балалар өчен лагерь уза. 4 сәгать дәвамында көн сайын балалар уйнап көлеп спортка якыная, иң мөһиме спорт комплекста вакытта телефоннарыннан ял итәләр. Канәгать балаларны күреп, алар белән аралашып кайттык. Быел шәһәрдә иң яхшылардан саналган Татнефть компаниясе спорт комплексы инфраструктурасын мөмкин кадәр ныграк җәлеп итәргә дигән бурыч куела. Аны үтәү йөзеннән спорт бинасы җитәкчелеге барлык заллар һәм юнәлешләрне исәпкә алып, җәйге чорда балалар өчен кызыклы да файдалы да булган лагерь уздырырга ниятли. Появилась идея создать на базе спортивного комплекса в летний период спортивно-оздоровительную смену для детей. Назвали мы ее «Спортивное лето». Спорт комплекс базасында җәйге чорда балалар өчен спорт сәламәтләндерү сменалары булды.
алдыру идеясы барлыкка килде. Без аны спортлы җәй дип атадык. Ул балалар өчен спорт күңел ачу форматында уза. Лежит задействованы все инфраструктуры, ознакомление детей в возрасте от 8 до 13 лет с видами спорта, которые здесь представлены. Ике атна дәвамында балалар спорт төрләре белән таныша. Расписание нашего дня оно начинается всегда с гимна утреннего, построения, потом это зарядка и далее уже по программе. Безнең көн тәртибе һәр вакыт иртәнге гимннан башлана, аннары зарядка. Алга таба инде методик яктан расланган программа буенча балалар өчен физкультура йөкләнеше, футбол, пионербол, баскетбол уеннары. Бездә алар батутларда шөгыльләнә торган искиткеч акробатик зал бар, координация. Көн саен диярлек командалыкка төрле күңелле стартлар, эстафеталар уза. Эстафеты, которые направлены на командообразование. Һәр көн 11-дән 12-гә кадәр балаларны бассейн көтә. 4 сәгать гаджетларсыз күңелле һәм дустанә атмосферада күп кенә балалар ора һәм кайткач берничә сәгать йоклый икән. Сама по себе я очень люблю спорт и спортивный лагерь, мне нравится больше. Спортны бик яратам һәм спорт лагере миңа ошый. Биредә дусларым һәм шөгыльләребез күп булу ошый. Здесь очень много занятий, не одно, а разные увлечения. Мне нравится плавать очень. Миңа йөзү ошый, барыннан да бигрәк футбол, төрле уеннар уйнау. Разные игры. Мне нравится этот лагерь, потому что можно весь... Миңа бу лагерь ошый, чөнки вакытны күңелле итеп уздырырга мөмкин. Яхшы тренерлар, тирләгәч салкынча бассейнга чумарга мөмкин. Можно окунуться в прохладный бассейн. Июнь айында 3 отряд булса, хәзер 2 отряд. Август айында инде спорт ягыннан әзерлекләре булган балалар. Татнес компаниясе спорт комплексы шөгыльләнүчеләре өчен узачак. Бөгелмә шәһәренең Яшьләр сарае хезмәткәрләре велосипедта йөрергә яратучылар өчен ярыш оештырган. Анда яшь бөгелмәлеләр каршылыклар юлын үтте. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен хәтерләрендә яңартты. Ярышның ничек узганын Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Ярышка килүче бөгелмәлеләрне җитезлек, кыюлык биремнәрне үтәүнең төгәллеге җиңүгә омтылыш берләштерә. Яшьләр сарае алдындагы мәйданда җыелучылар арасында күбрәк велосипедта йөрергә яратучылар. Бу 7 яшьтән 14 яшькә кадәрге балалар. На данный момент заявилось... Ярышта 12 кеше катнашачак. Җәй көне юлларда велосипедчылар белән авариялар булу ешайды. Шуңа күрә балаларга тагын бер тапкыр юл куркынычсызлык кагыйдәләрен аңлатырга булдык. 12 яшьлек Милена Вәлиәхмәтова инде 5нче ел яраткан велосипедыннан төшми. Җәй көне аңарда җилдерергә ярата. Шуңа күрә дә юл куркынычсызлыгы кагыйдәләрен яттан белә. По пешеходке, как правильно? Җәяүлеләр юлга карап чыгарга тиеш. Башта сулга, аннары уңга. 14 яшькә кадәр юлда велосипед белән йөрергә ярамый. Авариялар булмасын өчен жилет киергә кирәк. Караңгы вакытта сине күрсеннәр өчен фонарь да кирәк. Ярышларда катнашучылар вакытлыча куелган 8 каршылыклы махсус юл полосасын үтә. Шул рәвешле балалар җыян. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләре турындагы белемнәрен дә яңартты. Баланс булган җирне узарга авыр булды. Миңа монда ошады, үзеңнең осталыгыңны күрсәтергә мөмкин. Велосипед теләсә кайсы бала өчен бик яхшы дус була ала. Әлбәттә, юл куркынычсызлык кагыйдәләрен белсәң генә. Бу турыда балаларга дәүләт автоинспекциясе инспекторлары аңлатма бирде. Алар балалар белән профилактик әңгәмәләр дә үткәрде. Сейчас конкретно с молодыми... Хәзер генә питбайклар буенча профилактик әңгәмә үткәрдем. Анда йөрер өчен категорик кирәклеген аңлаттым. Бу питбайкларда мотокросс өчен махсус ясалган трассаларда гына йөрергә мөмкин. Мине ишеттеләр дип ышанып калам инде. Ярышта катнашучыларның барысына да махсус әзерләнгән бүләкләр тапшырдылар. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда район үсеше өчен фидакар хезмәт куйган данлыклы хезмәткәрләр, ветераннар өчен күркәм бәйрәм Сабан туй уздырылды. Күңелле тамаша, җыр-биюләр, милли уеннар белән үрелеп барган чарада безнең махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина да булып кайтты. Бүген районда барысы 17 меңнән артык ветеран яши. Алар хәзерге буын өчен көчле рухлы, бетмәс энергияле, һәр яклап зур талант иясе буларак билгеле. Район тормышында иҗтимагый чараларда һәрчак катнашып киләләр. Безнең ветераннар оешмасы бик бердәм эшли, бик төгәл эшли. Күп кенә ярышларда катнашабыз, конкурсларда катнашабыз. Район күләмендә, республика күләмендә үткән. Быел Балкыш фестивалендә бик матур итеп чыгыш ясадык. 10 лауреатыбыз булды барлыгы. Аннан ветераннарыбыз милли традицияларны саклаучылар дигән конкурста катнашып, анда да безнең ветераннарыбыз уңышлы гына
катнашып урыннар алдылар. Быелгы Сабантуй гаилә йылы кысаларында узды. Күп еллар тату яшәгән үрнәк гаиләләргә бүләкләр тапшырылды. Серина апа һәм Дамир абый Зиннуровларның бергә гомер итүләренә 58 ел. Бик тату гына, сабыр гына иттереп, бер-беребезне бәхетле итәсебез килде. Безгә Аллаһ Тәгалә бүләк иткән шушы матур гомерне моннан соң да лаеклы итеп бергә яшәргә насыйп булса дип яшибез. Күп өмет итмибез, бар булганына шөкранә итеп гомер кичердек. 2 ул үстердек, аныкларыбыз бар, акчагыбыз бар. Булай яшәр өчен тыныч булырга кирәк, шул гына. Каршыга тыңлап, икегә бер булып яшәсәң, менә шулай узак яшәсәң. Илдар абый һәм Галия апа 45 ел бергә. Икесе дә нефть өлкәсендә хезмәт куеп, лаеклы ялга чыкканнар. Иптәшем Галия белән 79 елның 21 декабрендә өйләнештек. Менә 21 декабрьдә 45 ел була, бергә яши башлаганга. Ул тормыш булгач төрлечәк була. Икеңдә тормышны тартырга, җайларга, балаларны үстерергә, аныкларны үстерергә, йортлы җирдә булыр өчен икеңдә бер булып, бергә тартышып, бер сүзгә килсәң генә дөрес була. Инде без шушы бәйрәм уңайыннан мин бөтен үзебезнең бергә эшләгән хезмәттәшләремне, бөтен ветераннарны шушы Сабантуй бәйрәмнәре белән котлыйсы килә, аларга зур уңышлар. Район башлыгы Марсель Шайдуллин чарада катнашучы өлкәннәргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Biz бик зур рәхмәтле үзебезнең ветераннарыбызга, алар инде безнең әтиләребез, әниләребез, әбиләребез, бабайларыбыз, аларга менә барлык изгелекләре өчен бик зур рәхмәт, аларга сәламәтлек телибез, уңышлар телибез. Алга таба Сабантуй мәйданында уеннар башланып китте. Аксакаллар, ак әбиләр уйнап, җырлап күңел ачтылар. Соңыннан Сабантуй кунаклары шәһәрнең Зәңгәр мәчетендә мул табыннар арасында сыйланып аралаштылар. Илмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, шинаха монтаж операторы Булат Усманов, сезнең белән сау булашабыз, исәнмин булыгыз.